Әлеге кунагыбыз менән таныштырырга ашыгабыз. Кош юлы балалар проектының финалы. Тап бүгін 29 июньдә Өфінің Аксаков паркында гала концерт уда бар үзенчәлекләре турында студиялык кунагы Тамыр балалар һәм үсмерләр телеканалы режиссеры Кош юлы балалар проектының әсәһе Ләйсән Мәҗитова. Хәерле иртә республикам. Бик матур проект ысынлап та Кош юлы гитара, моңдары тыңларга бит инде кемдәрде сакырага, нимәләр көтелә бүгенге безнең Аксаков паркында. Сын гына әйткәндә, бүгенге байрам бик матур, бик янлы булмакчы. Безнең проект бит инде Кош юлы балалар быел 4нче мизгелен асты. Әле безнең финалда 10 бала үзенең көсен ханай, 5 остазның канаты астында улар үзләренең һәләтләрен арттырды. Һәм инде бүген ошо 10 кош сыктан без матур сагыу сыгыштар көтәбез. Безнең балаларыбыз, ошо проектта катнашучы балаларыбыз, улар үзләре йырдар иҗат итәләр, шулай кавер йырдарды ла башкаралар һәм безнең бүгенге программа ул шундай үзенчәлекле башка елларга караганда, чөнки йырдарды ла балалар бик үзенчәлекле итеп хайлагандар, остаздар менән дә бик нык итеп шөгыльләнеп, шундай концерт программаһы килеп сыга инде. Инде адактан балалар сыгышы һәбеткәс, без уларның арасында еңүчеләрне эзләйсәк, без һәм дә инде быелгы Кош юлы балаларның 4нче мизгеленең еңүчесен билгеләйсәк бит. Бик кызыклы сәгать ничәлә башлана Сара, кемдәрде көтеп калаһыз? Бүген безнең Сара башлана сәгать 5-тә Аксаков исемендәге паркта. Бу безнең башкалабыз Өфенең иң күркәм капурталау торысы парктарның береһе. Шуңа сәгать 5-тә без башлайбыз. Бөтә кемдәр менә музыкага битараф түгелдәр, кемдәр безнең балаларыбызга алкышлап, уларның күңелләрен күтәрергә теләйдәр. Барыһын да сакырабыз, ирекле рәвештә, әлбәттә маскаларыгызны онытмагыз. Без барыгызны да көтеп калабыз финалда. Менә Аксаков паркының аңгай яктарының бере тибәй дигәндә Еләф беренченнән. Еләф рәхәтләнеп ултырып музыка тыңларга мөмкин. Һәм әлеге яшьтәргә килгәндә, без бит инде заманында Виктор Цойда тыңлап үсәк, әлеге яшьтәр күбрәк нимәне тыңлайдар, нимәне башкаралар? Кемдә йырлайдар? Кемдә йырлайдар репертуар? Әйткәндә, менә безнең заманда бит инде гомумән алганда башкорт эстрадаһында рок юнәлештең беренче теге тәүге адымдарын эшләүсе ул безнең Дәрвишхан төркеме булды. Рух төркемдәре, онан артабан менә бүгенге көндә инде улар Бүреләр төркеме, хәзер безнең ошо Кош юлы балалар конкурсы бит инде Кош юлы фестиваленең бер тармагы булып тора. Һәм соңын гына әйткәндә, быел Кош юлы фестиваленә 10 еллык юбилей Янсур районында үтәсәк бу финал. Бу туралы хәтта шулай сөйләшергә инде. Әмма бына ошо Кош юлы балалар конкурсына килүче балаларның репертуарына караганда, улар бына тап ошо Дәрвишхандың йырдарын яратып башкаралар, Бүреләр төркеменең йырдарын, һәм әлбәттә Тимур Ямалов, чөнки бүгенге көндә менә улар Илгиз Гизмо менән бергәләшеп иҗат итәләр бит инде, төрле кавер йырдар йырлайдар һәм интернетта, Инстаграмда, ТикТокта, бәйләнештә сайтында нинди йырдар билдәле, шул йырдарды балалар башкара. Һәм нимәгә кывандыра, үрнәк алырлык кешеләребез безнең бар. Әгәр дә бына теге элегрәк бына тап гитарала уйнап йырлаучы балаларды табу катмарлырак булһа, хәзер инде бу эш җиңелрәк, чөнки балалар бу шөгыльгә инде яратып карайдар. Мугаен Тимур Ямаловтың Коштар ханаем йыры бүгін беренче тапкыр ишетергә мөмкинлек була. Бүген финалда ул булмаячак бу йыр, әмма Тимур Ямаловтың йырдары безнең тәүге турда ла, хайлап алу турында ла бик күп яңгырай. Бүгенге көндә әйтәм бит инде, шул Алла биргән айл безнең балалар үзләре язган йырдарды башкарасактар. Һәм безнең Кош юлы балалар конкурсының төп максаттарының береһе ул балаларны башкортча иҗат итүгә, шулай ук бына йыр-моңга һәм ошо йыр-моң аша, ошо язган шигырьләр аша рух тәрбияләү, без буның өстендә бик нык эшләйбез һәм Аллага шөкер килеп сыга. Бүген финалсыны билдәләйһегез, артабан. Бүген без еңүчесен билдәләйбез һәм 4нче мизгелгә йомгак яһаячакбыз. Әмма проект телевизион форматта үткәс, ул әле Алла бирһә, елада гына тиклем ошо безнең 10 катнашучы турында портрет тапшырулар үсәгәсәк инде безнең Башкортстан Юлдаш каналында һәм әлбәттә Тамыр телеканалында. Финалда 10 кеше тинегә хайлап алу турларында Мөхәммәткәндә гитара белән кушылып йырлаучылар күпме? Мөхәммәткәндә шу проект ел дәвамында ничегрәк барды? Бuna гомумән алып әйткәндә, мин нимәһенә кыланам, күп тапкыр интернет селтәрендә лә ултырып эзләп караным инде. Безнең Кош юлы балалар һәмак проект башка йир йөзендә юк. Ул ниндәй генә илдә алып караһаң да, гитарала уйнап йырлаучы балалар
спортка бәйле бар конкурстар юк. Өлкәннәр өчен әлбәттә алар бик нык күмәк, төрле фестивальләр үтеп тора, әмма тап балаларның һәләтләрен асосы бу безнең бердән-бер проект. Без буны бик нык хөрмәт итәбез, үзебезнең ошо позициябызда дип әйтәм инде. Һәм һорауга килгәндә инде бuna безнең заявкалар ию вакытында ул интернет селтәрендә үтә безнең хайлап алу туры. Балалар камера алдында утырып, гитарала үзләре йырдар йырлайдар. Быел 20-нән ашыу бала үзенең көсөн һынарга теләне, әмма финалга без 10 баланы, 10 кош сыкты дип әйтәбез инде үткәрдек. Ошо 10 катнашучы менән без 4нче мизгелебезнең осына сыгып барабыз. Яңа мизгелгә әзерлек башлана. Әйе, катнашучыларга ниндәйрәк талаптар, хәзер талаптарыгызда артадыр мөгаен. Әйе. Менә елдан-ел хәзер менә әйтә башланды да, хәтта тәнем зымбырлап китте. Ысынлап та елдан-ел безнең катнашучылар үсә бара. Быел мәсәлән безнең катнашучылар арасында 3нче тапкыр катнашучы кызлар, егетләребез дә бар. Мәсәлән, Нәркәз Баймурзина, ул Әбиел районыннан безнең ул шундай искиткес тәрән фәлсәфәле, менә 17 яшьлек кенә кызыкай, шундай мәгънәле йырдар яда. Шулай быел бездә Денислам Ишмырдин дигән егет шулай Әбиелдән, ул 3нче тапкыр катнаша. Быел бездә тәүге катнашучы Дыуан районыннан да кызыкайыбыз бар, Зарина исемле. Менә 10 кошсыктың араһыннан кемдә алып караһаң да, улар шул хәтлегем һәләтле һәм иҗат итүгә теләктәре бар. Һәм Алла бирһә, менә 2нче елда бит инде 5нче мизгелгә ул шундай бәләкәс кенә безнең юбилеебез буласагы. Был мизгелгә лә без катнашучыларны сакырып калабыз. Талаптарга килгәндә иң мөһим ул әлбәттә башкортса йырлау һәм гитарала иң ябай булган АМ, ДМ, С аккордларын уйнап, әгәр дә үзләре көй сыгара алһалар, әлбәттә үзләренең йыры менән, инде бик тә булмаһа, билгеле булган кавер йырлар менән сыгыш яһарга мөмкин. Иң мөһиме теләк булһа, башкаһын инде остазлар үз канаты астына алып, өйрәтеп, кәрәккән йөрдәрен тигезләп сыгаралар инде баланы сәхнәгә. Безнең остазларыбыз бына тигән. Шулай, хөрмәтле достар, бүген 29 июньдә киске сәгать 5-тә Өфенең Аксаков паркына барыгызды да ихлас менән сакырабыз. Кош юлы балалар проектының финалы гала концерты. Әлбәттә, санитар эпидемиология хәлләрне истә тотып, маскаларыгызды киергә һәм яхшы кәефегезне алып килергә онытмаһагыз инде. Әйе, фестиваль турында ентекләп итеп безгә Тамыр балалар һәм үсмер телеканалының режиссеры Ләсән Мазитова һәләп бирде. Уңышлы көн һеҙгә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт килгәнегезгә.